Хитаева Сәгадәт Самят кызы хөрмәтенә алдагы кытлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы сезне Радищевадан племяннигыгыз Рөстәм, тормыш иптәше Нәсимә, Тольяттидан Бахитовлар гаиләсе, Рамил тормыш иптәше Эльвира, балалары Тимур һәм Алина, Сызран шәһәреннән Суликаевлар гаиләсе, Альберт һәм Эльмира, балалары Амир һәм Дамир кытлыйлар. Хөрмәтле, яраткан апабыз, сине улы юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Һәм сәламәтлекнең иң ныгын, озын гомер, иман байлыгы, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Син туган җанлы, киң күңелле, ачык йөзле, мәрхәмәтле кеше, сердәшчебез дә, киңәшчебез дә. Шатлыкларыбызны да, кайгыларыбызны да уртаклашып яшисең. Яшьләр белән яшь була беләсең, олыларны хөрмәт итәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа игелекле гамәлләр кылып, иман байлыгы белән яшәргә ярдәм итә. Сөйкемле, ягымлы кардәшебез, безне һәр вакыт ачык ишек, мул ризыклар белән кояштай балкып каршы аласың. Йөрәкләребезне җылы хисләр белән тутырып хөрмәт итәсең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Әниебез шикелле үк син бик йомшак һәм назлы кеше. Кирәк булса шелтәсен дә, үгет насихатыңны дә, киңәшләреңне дә биреп безне туры юлга күндерәсең. Раббым, әле озак еллар безнең өйләребездә хөрмәтле кунак булып сине күрергә язсын. 80 яшькә җиттең бүген менә. Сыкланырлык гүзәл бәйрәмең. Сиңа хәзер бүләк итәбез без теләкләрнең иң зур бәйләмен. Бисмиллахны әйтеп көнен башлый, дуга кылып ята төннәрен, яшәсеннәр имин балалар дип кул төшерми сорый көннәрен. Агъяулыклы әби инде хәзер, артта синең еллар күп калган. Эшли-эшли аяк кулларың да кадерлебез җитәрлек талган. Хәзер ялыйт, гомер көзе килде, бала оныкларың янында, һәммә безне алда шатландырып, яшәсәңче иде тагында. Хөрмәтле Сәгадәт Сәмәтовна, сезнең яшьтәге апаларга карап сыкланып та, горурланып та куябыз. Сез милләтебезнең олы байлыгы бит. Шулай булып, матур гына алда да яшәгез. Әлеге җир кабат сезнең өчен. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Аллам гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.
Опам, опам, әнкәй кебек опам, арада бір яу булгансың. Туган яктан жылы җилләр исән, шул җилләрне тоям кайда китән. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.